Alo. Әйе. Ярар. Қайшан? Не ярар? Яқшы. Достар, сәлем. Міне бит әлі өзіме Қырғи табиғат фондынан шалтыраттылар. Олар ең ғажайып ағаш деген бәйгі өткерлер. Шунда мені Шури рәйсі етіп шақырдылар. Мен бит Ғали Ғалимович, білеміз. Жер жүзіндегі бүтін хайуан өсімліктердің тілін аңлайым. Олар білен рәғәтләніп сөйлеше алам. Достар, міне ұйыштыру комитетіне видео жібергендер. Әйдәгіз соны біргелеп қарайық. Dünyada 1000 türlü ağaç bilgili. Bugün biz onlarning eng o'zinchaliklari bilan tanishirmiz. Hindistonda banyan deb atalgan o'rmon ağaç o'si. Ol shin o'rmonni xatirladi. Bir ağaçning 3000 ga yaqin kavsasi bor. Eng uzun ağaçlar orasında bәйге o'tkazsalar, hech sheksiz sekvoya jingib chiqar edi. Оның uzunligi 100 metrdan ortiq. Әміне ең төслі ағаш титулын Салават көпірі түсіндегі эвкалипт яулап алар еді мәғайын. Оның қайырысы сары, яшіл, қызғылт сары һәм шәмәхә төсләр белән бизелгән. Имәнне юан кәүсәле диләр. Мексикада үсә торган туле тагында юанрак, 36 метрдан да зуррак. Әміне бу баобаб. Оның кәүсәсе мишкәгә охшаган. Ул Австралиядә үсә. Достым, син беләсеңме, бу агачта 120 мең литр су бар. Шуңа күрә ул иң эссе һава торышына да түзә ала. Баобаб кәүсәсеннән мунча, ресторан яисә автобус тукталышы ясарга мөмкин. Бер кәүсә үзенә 30 кеше сыйдыра ала. Достым, синең тимер кайын турында ишеткәнең бармы? Менә ул. Аны әле тагын Шмидт кайыны дип тә атыйлар. Бу агачка төбәп атылган пуляда кире сикерә. Пышкы яисә балта тупаслана икән. Безгә кичкенәдән ризык агачта үсми дип әйтергә яраталар. Менә Яңа Гвинеяның тропик урманнарында шып-шын икмәк агачы бар икән. Аның җимешләре бик туклыклы, аларда крахмал күп. Беләсеңме, бер агачтан 200 җимеш җыеп була. Бер җимеш 4 килограммга җитә. Икмәк агачы җимешләрен пешереп тә, кыздырып та ашыйлар. Менә Африкада казылык агачларын очратырга мөмкин. Карале, бу агачның җимешләре чыннан да тәмле ысланган казылыкка охшаган. Ләкин кызганычка каршы алар ашау өчен яраксыз. Достым, беләсеңме, Япония белән Кытайда кәнфит агачы да бар икән. Тышкы кыяфәте белән ул бездә үсә торган юкәне хәтерләтә. Көз көне агачта соры төстәге кузаклар өлгерә. Алар бик баллы һәм тәме белән йөземгә охшаган була. Бу кузаклардан кешеләр татлы ризыклар әзерли. Үзәк һәм Көньяк Америкада сөт агачы үсә. Аның җимешләре ашар өчен яраксыз. Менә суы бик тәмле һәм файдалы. Кешеләр аны сөт урынына эчә, агачны сыер агач дип атый. Әле тагын шоколад агачы да бар. Бу Көньяк Америкада үсә торган какао. Достым, җир шарында кайын җиләге, җир җиләге, кыяр агачларын да очратырга мөмкин. Кайсын гына сайларгасың инде буларның. Алар бигрәк күп, бөтенесе дә яхшы. Мин аларга номинация уйлап табам. Иң карт агач, иң олы, иң юан, иң нечкә, иң озын, иң тәмле, иң матур. Шәп мидә, ничек шәп уйлап таптым. Ғали Ғалимович мен белмибез. Менә галимнәр арасында ярыш оештырсалар. Андагы жюри рәисе азапланып утырмас иде, беренче урынны кемгә бирәсен?